Ел дәвамында 4 чирек буе мәктәп партия артында отырган балалар өчен каникуллар башланды. Кемнәрдер ял итү өчен махсус юлламалар белән юл тотса, кайберәүләр өчен җәй акча эшләп алу, әти-әнигә ярдәм итү вакыты. Мәктәп укучыларын эшкә урнаштыру Татарстан халкын эш белән тәэмин итү дәүләт программасы кысаларында тормышка ашырыла. Республикабызда яшүсмерләр балалар өчен эш белән тәэмин итү программасы эшләп бара. Аның кысаларында без ел сайын 15 меңгә якын яшүсмерләрне эш белән эшкә урнаштырабыз. Ул дөрестән дә гаилә өчен дә, бала өчен дә ниндидер үзенең акчасы, чөнки без бүгенге көндә 500дән артык эш белән тәэмин итүчеләр белән элемтәдә торабыз. Алар безгә үзенең төрле вакансиялар күрсәтәләр. Беренчедән балаларга яраган вакансиялар, чөнки закон буенча 16 яшьтән бала эшләргә мөмкин, инде 14 яшьтән булса, ләкин әтисе, әнисе рөхсәт бирергә тиеш, һәм опека органнары шулай ук рөхсәт бирергә тиеш. Һәм ул эшләгән вакытта без республика бюджетыннан безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов карары буенча аның эш хезмәтенә тагын өстән 2250 сум акча түлибез. Менә бу программа буенча 15 меңгә якын балалар эшли.